Сыйырын көтүгә куып кайтып келген Вәсилә карчыкның урам капканы ачып керүгә, өй күтәрмәсендә ике кулы белән башын тотып утырган карты Хәбирҗанны күреп, иртәнге кояштай балкыган кәйфе кабат кырылды. Нәрсә сәрхүшләнеп утырасың? Шаларган башың белән хәмер шешәсенә үрелергә оялыр идең азрак, дип картына ачулы карап алды да сарайга тавыклары янына кереп китте. Эх, карчык, аңламыйсың син. Йөрәкнең януына чыдый алмаганга гына тоттым мин аны, дип ыңгырашты Хәбирҗан карт, карчыгы артыннан әрнүле караш ташлап. Тавыкларына җим салып иртәнге чәен ишәргә дип өйгә юнәлгән Вәсиләсен күлмәк итәгеннән тотып туктатты да: "Я, карчык, утыр әле аз гына", дип янына утыртты. Кичә Мөнир белән Галекәй басуына бардык. Хәтирәләр яңарып китте дә, хәсрәтләрне бераз җиңеләйтер өчен дип азрак төшергән идек. Нәрсә калган инде сезгә басуда? Буласы булган, буявы сингән дигәндәй, сезнең заман күптән узды иш. Я, бар салкын су белән юында чәй эчәргә кер. Кайнар чәй бәлки башыңны күтәреп җибәрер, дип Вәсилә карчык эшкә атлады. Баягы ачуы юкка чыккан иде инде аның. Хәмерне еш кулланмаса да, 80-ен куып барганда кайвакыт яшьләргә ияреп, шаярып алуын бер дә охшатмый шул картының. Ул табынны әзерләүгә юынганнан соң бераз хәл алган Хәбирҗан картта өстәл артына кереп кунаклады. Сүз бетмәгән иде әле. Йөрәгең әрнемәслекмени? Заманында 35 центнер уңыш биргән басуны минем буе чук басып киткән. Ничә еллар эшкәртелмәй ята инде ул. Авылда фермерлык дигән нәрсәләре белән дә кызыксынучы юк бит ичмасам. Яшьләргә хәзер тиз генә өеп акча түләгән урын кирәк. Безнең замандагы кебек җир дип, янып көеп йөрүче бетеп бара ахрысы, дип сүзен дәвам итте карт, кайнар чәйле йомрусын кулына алып. Эшләгәне эшли инде, әнә Миңнегали картныкылар гомер буе шушында. Нәрсә, хәзер җәмәгать диләрме? 10-15 механизатор берләшеп эшлиләр ди бит. Безнең заманны хәтерлисеңме? Бер минем звенода гына да 20-гә якын механизатор иде. Ә колхозда ничә звено дисең? 5 иде карчык, 5. Менә үзең уйлап кара инде, кай таба тәгәрде икән игенче хезмәте. Юк белән башымны катырмәле. Ашлыкның кирәге юктыр. Хәзер чит илләрдән кертәләр ди түгелмесең? Эшләп тә торасы юк, мәшәкате дә азрак. Карчык, бигрәк сой фикер йөртәсең түгелме? Үз аяк астыңа шундый уңдырышлы җирләр була торып, капиталистлар җитештергән икмәкне ашап утыру харам ул. Беләсең бит, нинди уңдырышлы иде безнең басулар. Бөтен илгә дан алдык бит аларда үстергән игеннәр белән. Ярый. Шәшеңне йолкый еласаң да үткәннәрне кире кайтара алмабыз. Сез соң Галекәй басуына нишләп барасы иттегез дим? Бәй, оныттыңмы ни? Кичә Гали Әкбәр мәрхүм булган көн иде бит. Гомер дигәнең 30 елдан артып бара түгелмесең? Ә ул һаман бүгенгедәй хәтердә. Мәскәнем, бигрәкләрдә үкенечле булды шул үлеме. Халидәсе акылга утырды да, соң инде шул. Син Халидә генә гаепле дип уйлыйсыңмы? Мин исә менә ничә еллар инде җаныма урын таба алмыйм. Үземне дә гаепле санап яшим. Шуңа да кайчак хәмергә дә үреләм. Ә син нигә яшәсең дип битәрлисең? Гомер иткән картыңның күңел төбендә нинди авыр хәсрәт ятканын уйламыйсың? Аның үлемендә синең ни гаебең барсың? Гаеплеләр хөкем ителде иш. Карчык, мин аңа звено башлыгы буларак эш кушканда хәвефсезлек кагыйдәләрен җитәрлек аңлатмаганмын күрәсең. Менә дигән тракторчы иде бит. Акыллы, тыңлаучан ир иде. Харап булды. Аның ятим калган 5 баласы, хөкем ителгән шофер өчен дә гаепле саныйм үземне.
Булган беткен закон біліп жазасын бергендір әлі. Галекейнең балалары да юкка чыкмады. Колхоз һәрберсенә белем алырга, эшкә урнашырга ярдәм итте. Халидәсе дә яшь ире белән менә дигән итеп яшәп ята. Сиңа да күңелеңне бушатырга вакыт. Ничек итеп? Я, өйрәт, юлын күрсәт. Ничекме? Авыл картлары белән бергәләп мәчеткә йөри башларга вакыт дип исәпләмисеңме? Син дә иман йортына барсаң, синең арттан тартылучылар күбәер иде. Югыйсә, сарай кадәр мәчет төзеп куйдылар да, җомга намазына йөрүчеләр 5-6дан артмый ди. Элек халыкны тыңлата идең бит. Бар, хәзер дә әйдәлә. Саваплы булырсың. Пенсия акчасын алып магазиннан шешә күтәреп кайтучылар кимер, бәлки. Әйе, шул карчык. Хаклык бар синең сүзләрдә. Әгәлекәй рухына хәер биреп, дуга кылдырырга кирәк. Иртәнге чәй янындагы сүз шактый озакка сузылып, картларның хәтер сандыгын шулай кабат бушатты. Галекәй басуы дигәненең тарихы 80нче елларга барып тоташа иде. Колхозларда басучылыкта эш оештыруның звено алымы кертелеп, Хәбирҗанның да көче ташып торган нәкъ типсә тимер үзәрдә чагы иде. Ул җитәкчелек иткән звено механизаторлары уңыш үстерү буенча бөтен илгә диярлек билгелегә әйләнде. Хәбирҗан үтә тынгысыз җан, яуланган данны ничек тә саклау өчен ниләр генә уйлап тапмый, звенода тәртипне ныгытуның яңа юлларын эзләп кенә тора. Механизаторларын бер йодрык итеп күрәсе килә аның. Һәр кайсы өчен җан ата. Бер көнне иртән эшкә килгәч, байтактан уйлап йөргән хыялын ачып салырга булды. Егетләр, сезгә бер сырны шишәсе килә. Сез ничек карарсыз? Булай начар эшләмибез кебек, хезмәт хакыбыздан да зарланмыйбыз. Күбрәк түләсәләр дә каршы түгелбез, диештеләр дә тракторчылар, сүзнең кая баруын аңлап бетермәстән. Минем әйтәсе килгәнем шул. Тормыш көнкүреш хакында да бергәләп уйлашсак, ничек булыр икән? Шәшүләрне исән имен башкарып чыксак, эш бераз җиңеләя төшәчәк. Кемнең өй өйдерәсе, кемнең мунча, сарай саласы бардыр. Күмәкләп тотынсак, җиңелрәк булыр. Хатыннарыгыз да канәгать калыр мөгаен. Бик яхшы булыр иде. Каян башыңа килде, Хәбирҗан, бу фикер? Күптән шулай кирәк. Безнең ярышташларның вәт йөрәге яначак, дип шаулашты егетләр. Яры егетләр, кемнең төзелеш өчен кирәк ярагы әзер, эшне шуннан башларбыз. Тик үпкәләшү булмаска тиеш, дип нукта куйды җитәкче сөйләшүгә. Бу хакта Вәсиләсенә дә кайтып әйтте. Эй, куанды Вәсилә, ниһаять без дә иле булабыз икән дип сөенеп бетә алмады. Чөнки 3 балалары үсеп килә. Алар исә һаман кайнаналарыннан килгән кичкенә, кысан, иске өйдә яшиләр. Өй яңарту турында сүз катса Хәбирҗан. Бераз сабыр итик инде әнисе. Эш бик тыгыз дип җавапланудан ары китми. Көз җитсә, яз төзи башларбыз, яз үтсә, көз башларбыз дип вакытны суза да суза. Иренең чиратлашып төзү турындагы сүзен ишеткәч, яңа өйе хакында туктаусыз уйлана, хыяллана ук башлаган иде. Тик нишләптер чират һаман аларга җитми. Әле төзелеш кирәк яраклары ала башлау турында уйлаган кеше дә күренми. Көзгә дә булмагач, бар кыюлыгын җыеп, Вәсилә бер көнне колхоз рәисе янына үзе китте. Вәсилә сылу, әйдә, кер дип, якты чырай белән каршылады аны өлкән яшьтәге җитәкче. Әллә Хәбирҗан тәртип буза башладымы? Юк, Шәйдулла абзый, күреп торасыз, нинди өйдә яшәүебезне. Өскә ишелеп төшкәнче, безгә дә яңасын төзергә иде бит. Кирәк, әлбәттә, нәрсә кымылчаулыйсың, сеңлем? Хәбирҗанның вакыты юк, мин ирдән узып йөрергә кыенсынам. Мин ничек ярдәм итә алам? Аңа әйтми генә хезмәт хакы исәбенә төзелеш материаллары китертсәгез, үзе дә ирексездән тотыныр иде дип уйлыйм. Булды, сөйләштек, бушатырга урын әзерли торыгыз. Менә шулай 2нче елда көчкә өйле булдылар. Хәбирҗан алай да мине узып йөрдең дип Вәсиләне озак кына битәрләде әле. Алар нәкъ менә яңа өйгә күчәргә җыенганда килде ул бәхетсезлек. Галекәй
салам күбәсе астында үлеп ята. Бу хәбәр авылга бик тиз таралды. Иртән кояш чыгуга басуга җир сөрү өчен Галиәкбәрне алыштырырга дип килгән Мөнир аны салам күбәсе астыннан үле килеш тапкан иде. Өстеннән машина тапап үткән. Халык гөш килде. Барысы да мәрхүмне кызгына. Бер рәхәт күрми үлеп китте дип тә, балалары ятим калды дип кайгыртучылар да булды. Хәбирҗанга аеруча авыр иде бу мәлдә. Кеше гомере өчен иң элек ул үзен гаепле итеп тойды. Хәвефсезлек кагыйдәләре хакында ныклап аңлаткан кебек иде Гыйса. Нишләп салам астына кирип ятасы иткән, әҗәле тартып илткәндер, диделәр өлкәннәр. Галиәкбәрне авылда исемен кыскартып Галикәй дип йөртәләр иде. Ул үзе дә аңа күптән күнеккән, яшьтән үк акыллы, эшчән булып үсте. Төсе бите дә кызлар күзе төшмәслек түгел иде. Халидә белән яратышып өйләнештеләр, башта әйбәт кенә яшәп киттеләр, бер артлы 5 балалары дөньяга килде. Ир кеше эштән башканы белмәде, балалар мохтаҗлык кичермәсен дип тырышты. Ләкин Халидә генә җилбәзәк булып чыкты. Балаларын тәрбияләү урынына хәмер белән дуслашты. Ирләр ишсә бер бәлә, хатыннар ишсә 1000 бәлә дигәндәй өйнең яме китте. Галиәкбәр төрлечә җиңәргә, хатынын акылына китерергә тырышып карады, ләкин файдасыз иде. Соңгы көнне дә төнге сменадан кайтуына Халидә өйдә юк иде. Малларны көтүгә куарга киткәндер дип уйлады ул. Өлкән кызларын уятып, иртәнге ашны ашатты да мәктәпкә узатты. Бик арыган иде. Урынга яту белән изрәп йокыга талды. Балалар шыр-шу килгәнгә уянып китсә, инде кызлар мәктәптән кайткан, бәләкәчләр ашарга сорап елый, тик өйдә әниләре һаман да күренмәй иде. Йокылы, уяулы килеш сикереп торган ата кеше өлкән кызына тиз генә бәрәңге әршергә, кечерәгенә пычранган савыт сабаны юырга кушты да, бәләкәчләрне киендереп, юындырып, өйне тәртипкә китерә башлады. Бу хәлләр алар өчен яңалык түгел. Әниләре югалып торганда, алар үзләре карарга күнегеп баралар иде инде. Кичке ашны ашагач, балаларга малларны көтүдән каршыларга кирәклеген искәртеп, тагын төнгелеккә эшкә җир сөрергә китте. Авыр уйлар белән чыкты ул өйнән. Инде ни хәл итәргә, кемгә барып киңәш сорарга? Эшләүнең тәме, яшәүнең яме юк дигәндәй. Газиз башын куярга да белми иде ир кеше. Бүген ни өчендер тракторына да утырасы килмәде. Ят күренә иде ул аңа. Сыгламы эттерелеп, аңа төнлә эшкәртү өчен мәйдан әзерләп куелган. Сүр дә сүр. Башка көн булса, 1 минутын әрәм итмәскә, таң атканчы нормасын үтәргә тырышыр иде. Бүген нигәдер бик авыр иде. Көндүзен юнләп ял итә алмау, башындагы хәсрәтле уйлар үзенекен итте. Күзен тамам йокы баса башлады. Төнге эшләргә кадәр көч-хәл белән эшләп булашты да, тракторын буразында калдырып, якындагы салам күбәсенә барып ауды. Ләкин көзге төн салкын иде, җылырак булыр дип, эчкәрәк кирип ятарга уйлады. Гынах шомлыгына әнә шунда күбә өстеннән авыр йөк машинасы тапап үтте дә инде. Гаеплене икенче көнне үк ачыкладылар. Күрше авылдан салам урларга килүчеләрнең машинасы булган. 5 бала атасының гомере менә шулай фаҗигале өзелде. Моңа кадәр тау ягы басуы дип йөртелгән басу шушы вакыйгадан соң Галикәй басуы булып китте. Галиәкбәрнең үлеменнән соң авыл ничектер ятимләнеп калды. Хәбирҗанның механизаторлары бер-берсенә сүз катырга курыккандай сөйләшмәс булдылар. Гаилә хәле бузылган иргә ярдәм итә, хәвеф-хәтердән саклый алмауларына алар үзләрен гаепле тойды. Бераздан Хәбирҗан икенче эшкә күчерүне сорап гариза язды. Бәлә каза сорап килми. Икенче эшкә күчерсәк тә авылда яшәргә кирәк, диде аңа колхоз җитәкчесе. Үз-үзеңнән качып булыр дип уйлыйсыңмы?
Шулай да соравын канәгатьләндерде, бригадир итеп тәгаенләде. Менә шулай, гомер буе җирдән аерыла алмады Хәбирҗан. Авыл мәктәбен тамамлагач, шәһәргә китеп эшче һөнәр эзерли торган укуга да кергән иде. Ләкин солдат хезмәтеннән соң барыбер туган авылына әйләнеп кайтты. Шулай булмыйсың, бар яшәеше, бар булмышы шушы кара туфракта бит аның. Басу киңлекләренә чыгып басуга, андагы иркенлек, андагы игеннәр шавы белән ничек хозурланганын, яшәү көче алганын үзе генә аңлый ул. Игенче хезмәте бер вакытта да җиңел булмаган. Җиңел булса, икмәге дә тәмле булмас иде аның. Шул басулар, шушы кара туфрак аңа бәхетен табырга ярдәм итте. Аңа макталу, дан шөһрәт китерде. Инде күптән кулыннан эш китсә дә, Хәбирҗан карт һаман басуларны урап кайтырга, аларның сулышын тоярга ярата. Тик соңгы елларда кайбер басуларның эшкәртелми ятуын күреп, эше әрни, кәйфе кырыла, әмма берни эшли алмый. Вәсиләсе әйткәндәй, дәүре узгандыр инде. Җомга көн төш итүгә Хәбирҗан карт: "Я карчык, миңа яңарак кием салым әзерләле, тәвәккәлләп мәчеткә барып кайтыйм", дигәч, Вәсилә карчыкка хәл кирип киткәндәй булды. Башына түбәтәен, өстенә ак күлмәген киеп, урамнан кулларын артка куеп, пинжәген җилбәгәй җибәреп, картларча вак-вак кына атлап китеп барган картын бәхетле елмаеп озатып калды ул.